Мажаралар, сәяхәтләр, адреналин, экстрим – булар минеке. Студент елларындагыча Америкага китеп эшләп кайтсаң иде ул. Нью-Джерси штатының Фрихолд шәһәреннән 22 чакрымдагы Маналапан шәһәренә эш урыныма көндә автобуска түләп йөрмәс өчен айына $60, $40 велосипед сатып алган идем анда. Бер йортта бергә яшәгән Литва егетләре шулай өйрәтте. Кайтып китер алдыннан җыеныбызны сатып калдырдым. Өйләренә миннән берничә көнгә алданрак очкан шул Вильнюс малайлары киңәше буенча инде. Узган ел танышларымның рульга утырып безнең белән Кырымга барасыңмы дип бер сызгырыва җитте. Мин инде бер ягы тау, икенче ягы диңгез булган серпантин юлларга бик рәхәтләнеп чыгып киттем. Юл озын һәм ялыктыргыч тоелмасын өчен Казаннан Ростовка кадәр араны тукталышларсыз гына үзем үттем. Абхазиядә исә Кавказ егетләре үзләренә кунакка дәште. Авызны ут кебек үтә торган шашлык белән сыйладылар. Бу җәйдә әнә шундыйрак маҗаралар турында хыялланган идем. Таптым бит. Авылга кайтам. Бала чагымда каникулларга ашкынып кайта торган авыл еракта калган күңелле көннәре белән ымсындыра башлады. Көтү, балык сөзү, трассага алып чыгып сатабыз дип кысла тотып пешерүләр, атка атланып чабу, таңнар аттыру, бикле ишекне ачтыра алмагач форточкадан керүләр. Әбекәй белән бабкай теге малай ки чыгып йөрмәсен әле дип юри бикләп куялар. Аннан уятып та булмый үзләрен. Һәм инде матайда кызлар ызаты. Буларга әле чүпле бәрәңге бакчасы, Колорадо кыңгызлары өстәле. Кышын төлке, куян ауларга барабыз. Палатка, спальник, ягъни йокы капчыгы. Кабартылма матрас, җыелмалы өстәл, 8 литрлык казан, Кырым татарларыннан пылау пешергә өйрәнеп кайттым былтыр. Кармак, спиннинг, куртка, ау костюмы, кроссовкалар машина багажнигына чак сыйды.
Язын сплавтан кайткач, Наил Илшатлар белән Башкортстанның Урал ягындагы тау елгаларына барып чыгу уенда күңелгә беркетеп куйган идем. Авылдан әллә ни ерак калмыйанда, булар хыялда. Шынлыкта мені уйлаганнан да көтелмәгән шәрәк килеп чыкты быелгы җәйге ялым. Көтүче, балыкчы, җиләк җыючы, аш пешерүче, төзүче, хәтта детектив та булырга туры килде. Өстәвенә 90 яшьлек әбекәйгә дә күз колак буласы. Сагынуларына чак чыдап, кышны Казанда үткәрә дә, яздан ук ашкына авылга кайта ул безнең. Аннары 360 чакрымлы авыл белән Казан арасында атна сайын тыз-давыз йөрибез. Нәрсәсе бар инде аның дисезме? Мин дә шулай дигән идем дә. Иртәнче ишкәндә әбекәй гел берүк сүзләрне кабатлый. Бәрәңгене кырт ашап бетерә инде. Ярар, бүген үк хәл итәрбез аны дип тынычландырам да. Иске Иделдә балык тотабыз, киттек ди Наил. Мондый форсатны ничек ышкындырмак кирәк. Иртәгә дә качмаса әле бакча дип тиз-тиз җыйнам да әллүр Агыйдел ярына. Икенче көнне карады, таны кыйышы моңарчы колак ишетмәгән препаратларны әзерләп, уң як күрше Эдуард, сол як күрше Рөстәм белән ничек кай вакытта ау сиптерсәң яхшырак буласын, энәсеннән җибенә сорашып, битлекләр әзерләп, кояш сүрелгәч, бәрәңгене коткарырга ниятләгән генә идем. Көтүдә Наилләр чираты икән. Килеп кит, суда кирип чыгарбыз дип чакыралар. Андагы киңлек, яшел тугай, ромашкалар, күбәләкләр, кәкү кычкыра, чыбырка тавышлары. Ушен сыерлар, әз генә якын килсәң дә өркүлеп бер читкә тайпылучы куркак аңгыра сарыклар. Балачакны искә төшереп, атка атландым. Атым тык-тык басып, киреләнмичә генә мине еракта рәшә булып күренгән офык читенә таба йортып алып китте. Баш очымдагы кауры болытлар безгә ярды. Җиләк исе, чәчәк исе, саз үләннәре исе белән җил борыннарына кытыклап узды. Малкай, очтык әйдә. Атым шуны гына көткән кебек алга тымырылды. Үземне Америка ковбойлары кебек хис иттем. Илшат кул изеп чакыра. Бу ишелләдә пешеп үләбез, әйдә тизрәк суга чумабыз ди. Теге якта үгез көтүе. Шәлләтә барас. Җитмәсә Рифкат абыйның егетләр ашкыныгыз шәрәк эшене яратмыйлар дигән сүзләре күңелгә шым салды. Бер үгез әне ачуланып карап тора. Шәрә дигәч тә инде без бит Плавкидан. Нәрсә булсын соң дип Илшат шап-шып килеп суга кирип китте. Мин аңа ярдәм. Курыкканга кош диләрме әле, теге ярдагы ала-кола үгезләр сорытау булып күренде күземә. Каттыртмыйк буларны дип, куе таллык чытырманлыкны йыра-йыра чыгу юлына борылдык. Шунда нәрсәдер шап итте. Булды бу, берәр агачка менә ягын кара ди Илшат. Җан фәрманга агачларга таба чабам. Я Худа, кросста да булай чапканым булмагандыр. Ничек кытылырга, кая кирип качарга? Мин инде үгезнең тояк тавышларын ишетәм кебек. Бер адым, ике, тизрәк. Сабан туйда кылгага үрмәлгән кебек, әллә нинди ботаксыз шәрә агачка маймыл тизлегендә ничек менә алдым икән мин. Җирдән чак аерылып өлгердем. Теге үгез дә күзләрен алартып, пышкыра тоягы белән җирне тырный башлады. Бераз хушны җыйгач, Илшат: "Берәр ботак сындырып бир әле, шулай кусаң китәргә тиеш" ди. Авыл малае шул. Мин андый нишкәлекләрен белмим дә. Табан ялтыратуларыбызны ярый әле кызлар күрмәде. Әбекәй, синең сүзне тыңлап, бәрәңге арасында гына йөргән булсам соң. Кайтып керсәм, Эдуард инде бакчага агу сиптерә. Рөстәм ике егет ияртеп кайткан, бәрәңге төпләрен ияргә маташалар. Әби тәки тынга бирмәгән буларга. Ура! Әңгер-меңгердә йырып чыктык бу эшне. Инде тыныч күңел белән кич чыксаң да ярый.
авылымның урамынан тезелеп көтөу кайта. Ufukta бик матур болып кызарып кояш бата. Шул чакларын авылымның күрер өчен ашкынып, ерак юлны якын итеп кайттым тагын сагынып. Менә бит ул нинди матур авылның бер мизгеле, анда кайтсам мин илһамлы урап ала изгелек. Кайтыгыз туган авылга шушы мизгелләр өчен, туган якның мизгеленнән җыйнагыз илһам көчен. Капка төпләрендә ямле яшьлегем мискә төшә. Исәнләшә күрше-күлән, янга утырып сөйләшә. Көтүләр кайткан чагында, шаугыр килә авылым. Көнне буе үлән ашап, кайта маллар агылып. Менә бит ул нинди матур авылның бер мизгеле, анда кайтсам мин илһамлы урап ала изгелек. Кайтыгыз туган авылга шушы мизгелләр өчен, туган якның мизгеленнән җыйнагыз илһам көчен. Шуннан китә сыер сау, үзенә бер моң булып, парланып торган ак сөттән чиләкләр китә тулып. Әнкәм сауган парлы сөтне ләззәт алып ишәмен. Бала чагым шушы мәлдә тагын искә төшәсен. Менә бит ул нинди матур авылның бер мизгеле, анда кайтсам мин илһамлы урап ала изгелек. Кайтыгыз туган авылга шушы мизгелләр өчен, туган якның мизгеленнән җыйнагыз илһам көчен. Авылның бер мизгеле, анда кайтсам мин илһамлы урап ала изгелек. Кайтыгыз туган авылга шушы мизгелләр өчен, туган якның мизгеленнән җыйнагыз илһам көчен. Җыйнагыз илһам көчен, җыйнагыз илһам көчен. Бу өйнең ишеге бетеп тормый икән. Әле пластик тәрәзәләр куясы, әле түбәсен профнастил белән ябасы, өй ташлатасы, электр чыбыкларын алыштырасы, коймаларны яңартасы. Җәй сайын әле берсе, әле икенчесе. Өй нигезен ныгыты чүп кенә дисәм, булыр сиңа. Стеналарны тигезләргә, грунтовка ясарга кирәк диләр. Шак катып карап тордым. Ярый, Рөстәм шәп егетләр табып бирде. Күрше ул егетләре берничә көндә ялт итеп тә киттеләр. Тик аңа кадәр әле төзелеш материаллары юнәтергә, арзанрак биядәгеләрен эзләргә, анда чабарга, монда чабарга кирәк иде. Идәннәр салкын булуга әбекәйнең эче поша. Өйне ныгыту өчен акчаны һич жәлләми бирмәкче. Тик аның акча исәбе узган гасырлардагыча калган шул. 50 меңни, 5 меңни аңа. Ә кирәкнең ышыкрые юк. Токталар, агач рейкалар, монтаж күбеге, жылыткыч материал, саморез, сайдинг, кадак. Әбидән акча алу, федераль бюджеттан субсидия сорауга тиң. Тиеннән тиенгәчә нәрсәләргә тотканыңа отчет биреп барасы. 3 көн дигәндә эш бетте. Әбекәйнең сыйфат комиссиясын узганнан соң, ул бик ошатты. Исәп, хисап ясап, егетләрне озаттык.
Утын ярып маташа идем, Эдуард әйтә. Питрауга кадәр пиннекләр әзерләп куярга кирәк ди. Мунча себеркесен безнең авылда шулай диләр. Соңга калсаң, яфраклары да коела, себеркесе дә каты була икән. Аның олы тәгәрмәчле вездеходы бар. Теләсә нинди урман чытырманнарга, агач ешлыкларына да керә торган. Тайганы да йырып чыгадыр, билләһи. Киттек шуңа утырып. Яшь кайын, яшь имән ботакларын ипләп кенә сындырып җыйдык. Әллә кая эчкәре кереп, хуш исле зәңгәр мәтрүшкәләр өстек. Себерке бәйләргә дә өйрәнеп кайттым. Әбекәй канагать, ай, күп эшләдең дип мактый. Авыл кешеләре гадирәк, ярдәмчелрәк, бер катлырак була икән. Әллә ниләр майтарсалар да кәпрәйеп йөрмиләр. Мәктәп елларында ничек дус булсалар, нәкъ шулай аралашалар да. Бүген палау белән сыйлыйм әле үзләрен. Так, дөгене 10 кат юдым. Ишек алдына казан астым. Башта башлы суганны кызарганчы тоттым. Аны алып куеп, ит, кишер кыздырдым, сарымсак, зира, куркума кебек тәмләткечләр аджыга куштым. Иң ахырдан дөгене салдым. Ышаттылар егетләр. Казан гына кара кырымга буялып беткән иде. Әби ком белән юарга кушты. Кара, чынлап та агарта икән. Тамчылары йылмайып карыйдан кояшына, чыбыркысын тотып егет китә авыл башына. Көтү куа күрше күлән, хәл белеше бузара, бакчада уяна гөлләр, алма чия кызара. Мондый җәннәт кайда булсын, кемнең килсен китәсе, шул кадәрле гүзәл битсен җәйге авыл иртәсе. Мондый җәннәт кайда булсын, кемнең килсен китәсе, шул кадәрле гүзәл битсен җәйге авыл иртәсе. Yılmayada tərəzəni açıb uya qız bala, xəlfə bas sularga taba timir atlar quzğala. Az bəbkələr sağınışıb jıyıla zəngər kulüge, tubələklər ışıb oyni qoşlar sayrağan kiyge. Bundy cennet qayda bulsun, kiminin kilsin kitəsi, şul qadarlı güzel bitsin jaygi avul irtəsi. Bundy cennet qayda bulsun, kiminin kilsin kitəsi, şul qadarlı güzel bitsin jaygi avul irtəsi. Başından ürelip yılmayıp dıra jilek, İrkeli yanı salmak jil hayırlı yirdə dilep. Mundy cennet qayda bulsun, kimnin kilsin kitəsi, şul qadarlı güzel bitsin jaygi avul irtəsi. Mundy cennet qayda bulsun, kimnin kilsin kitəsi, şul qadarlı güzel bitsin jaygi avul irtəsi, şul qadarlı güzel bitsin jaygi avul irtəsi.
Быел урманда җиләк утырып җыймалы диләр. Ялларга әни дә кайткан иде. Классташы Әлфия апа кытыртты. Төкәй яланына гына барыгыз, 2 сәгатьтә 5 литрлы чиләгем тулды ди. Җиләк диюгә әбекәйгә җан керде. Яшьрәк чагында су чиләген тутырып җыеп кайта торган булган ул. Катыкка салып ташаганнар, куакта куйганнар, кышка җиләк кайнатмалары да әзерләгәннәр. Аны да алып барык әле урман һавасы сулар ичмаса. Әйтүбез булды, сөенә җыена да башлады. Яулык, кәлүш, таяк. Һәр кайсын көчкә эзләп табып, яңадан югалтып, кабат кулына тоттыргач, кечкенә кара сумкасында алды. Дөнья хәлен белеп булмый, паспорт, документлар, акча дип сөйләнүенә исем китмәгән иде. Төйнәп бәйләгән зәңгәр пакетны кулымнан алдым да багажникка ыргыттым. Я капкаларга дип алган ризыктыр инде. Басу юллары, башаклар, зәңгәр кыңгырау чәчәкләр. Җиләк. Утырып түгел, ятып җыймалы. Әбекәй дә җыя, шүгәләп түгел, ятып. Һич бездән калышмый. Аннары арып әлсерәп күләгәгә барып чүмәште. Шерем итеп тә алды. Ул бик канәгать иде. Чәчәкләр җыеп, матур күренешләрне фотога төшерә кайттык. Әйберләрне машинадан бушатканда зәңгәр пакетын үз кулларына тоттырдым. Теге сумкасы шуның эчендә булган икән. Ярый, хуш, җитте кич, батты кояш. Әбекәй генә пошаманда. Документларым, паспортым, акчаларым юк ди, чак еламый. Җиләк аланы, машина, багажник берәмтекләп күз алдыннан йөгереп узды. Урманда бездән башка бер җан иясе дә юк иде бит. Зәңгәр пакетта ничек салынган булса, шулай исән сау кайтты. Күзгә күренми торган җан ияләре килеп, пакетны шишеп, сумканы ачып, акчаларны алып, кире төйнәп куймагандыр бит инде. Юк, бу лөгатькә сыймый. Тукта. Әбекәй мөгаен өйдә калдырган ул янчыгын. Ашыгып сумканы гына пакетка тыккан, янчык калган. Өйнең астын өскә китереп, янчык эзли башладык. Сандыкта, китап киштәләре дә урын җирдә актарылып ташланды. Карават аслары, мунча алды, карлыган куагы төпләре, шкаф, суыткыч эшләре, өстәл тартмалары 40 тапкыр тикшерелде, янчык бер кайда да юк. Әллә берәрсе? Юк, ноутбук, фотоаппарат, үземнең акчалар. Бар да үз урынында. Эт тә кермәгән. Хәтерсез әбекәем каядыр кыстырып куйган да оныткан инде. Ләкин бит паспортсыз да, акчасыз да яшәп булмый. Бер айлык пенсия акчасын кыстырган саклык кенәгәсе паспорт эчендә булган. Тиз арада милициягә хәбәр итәргә, паспорт өстәленә гариза язарга кирәк. Шулай да җиләккә дигән сылтау белән теге аланлыкны 2 тапкыр урап, капшап кайттым әле. Төшеп калган булса табылыр иде. Оннан урманда шул 2-3 көндә кем генә йөрмәс. Дүшәмбе паспорт өстәле эшләми. Сишәмбе уразага иде көне. Шәршәмбе әбекәйне утыртып, район үзәгенә төшәсе, яңа паспортка фото ясатасы, югалту турында гариза язасы. Гайет көнне шәйләп утырганда ишектә кыңгырау шалтырады. Елмаеп, таныш түгел 3 хатын-кыз басып тора. Өлкәне Фәния апа дигәне сәлам биреп бәйрәм белән котлады. Әбекәйне сорады. Сөенечле хәбәрләр белән килдек әле ди. Нинди сөенечле хәбәр булыр икән дип уйлап кына бетердем. Чаллыдан кызларым кайтты. Урманга җиләккә бардык бүген. Урман ди, җиләк ди. Әллә? Документлар таптык. Паспорт, саклык кенәгәсе, акчасы да шунда. Харит абыең шәй ишәргә дә бирмәде. Тизрәк сөендереп кайтыгыз ди. Бу апа миңа шул минутларда фәрештәнең үзе кебек тоелды. Ни кадәр мәшәкатьтән кыткардылар. Әби дә елый, Фәния апа да. Соңыннан бу хәлне ишеткәч, күршеләр дә. Сөенештән. Исенә төште әбекәйнең. Паспортын халат кесәсенә генә шудырган булган бит. Әллә нинди мөгъҗизалы көн булды ул.
Колынарда яңгыр шалгышыңы, яңа сауган парлы сөттәй җәен елга сулары, егет кызлар белән тола инеш елга буйлары. Җәйләрнең бик күңелле айлары, шибәр кызлар тирәсендә егетләрнең уйлары. Җәйләрнең бик күңелле айлары, шибәр кызлар тирәсендә егетләрнең уйлары. Хуш исле үлән астында үсә җир җиләкләре, балы җиләк белән тула кызларның чиләкләре. Кызлар белән җиләк җыю күңелле болыннарда, шундый рәхәт сизмәгәндә кошып үбеп алганда. Җәйләрнең бик күңелле айлары, шибәр кызлар тирәсендә егетләрнең уйлары. Җәйләрнең бик күңелле айлары, шибәр кызлар тирәсендә егетләрнең уйлары. Кичке кызыл кояш нуры күңелләрне җылыта, яшьләр көтеп алган вакыт җылы җәй кичә җитә. Күктә болытлар кабынгач, ар йөрәкләр күрешә, йомшактан җиле искәнче назга чумып серләшә. Җәйләрнең бик күңелле айлары, шибәр кызлар тирәсендә егетләрнең уйлары. Җәйләрнең бик күңелле айлары, шибәр кызлар тирәсендә егетләрнең уйлары. Авылда әбекәй өендә гадәти көн дәвам итә. Миңа иртүк торып су алып керәсе, кибеттән ипи алып кайтасы, ботка пешерәсе. Кыен түгел икән, кайнап торган суга салып болгатып кына торасы. Көн сайын 4 төрле даруын эчерәсе. Савытларны юасы, кыяр помидорга, чәчәкләргә сибәр өчен су агызып куясы, идән юасы. Рәйсә апа сөткә кер дигән иде. Кичә җыган карлыганнан варенье кайнатырга кирәк. Ничек? Күпме шикәр кымысы алырга? Ярый, телефон бар. Килога кило ярым исәбеннәнме? Хәзер песокка йөгерәм. Нәрсә? Банкаларны юарга? Туктале, әбекәй. Юк, сиңа әйтмим. Әни, нинди көрәк? Хәзер шундадыр. Телефоннан сөйләшкәндә әбекәй әнә шулай килеп кысыла. Я көрәк, я таяк, я чиләк, я башмак эзли. Оныңча кемдер алган. Бик оста итеп эш куша тагын. Тавыклар кермәслек итеп берәр терәү куясы бар. Мунча ягып җибәрәсеңме? Бәрәңге бакчасы чүп кенә. Ишек алдындагы үләннәрне чабып кына керерсең әле. Ә минем аш пешерәсе бар. Кайнап чыккач итнең күбеген җыясы ди. Кайда соң тишекле кашык? Туз савыты кайда? Суган да кирәк. Оф, күбеге тарала инде мин җыганчы. Нәрсә дисең, әбекәй? Кайчы сорамыйм, җыганчы дим. Туктап тор әле, бәрәңге әршисем бар. Тимә, алып куйма ул табакны. Чиләк, чүмеш, кәстрүл тезелеп китте инде. Баш кайный.
Җитешә алмыйм һич. Әбекәй, бар ятып тор әле. Паспорт тагын кая куйдың икән? Хәзер эзлибез. Бу арада аш пешеп чыга. Тукмаш кына салам да, ашның тузы, әзрәк чыгынкырак бугай. Күбрәк салып ташлаганмын тузны. Өстәл янына утырышабыз. Әбекәй шулпаны авыз итеп карау белән канәгать калып мактап җибәрә. Бик тәмле булган, тузы да томан гына. Шаулатып яшибез җирне, җил давылларны җиңгеп, нинди бәлаләр килсә дә йөрмибез башны иеп. Бирешмибез бернигә дә, без имән кебек әле, ишетсен әйдә бар галәм без татар егетләре. Saf canlar жылы, saf suyu yüreklerde. Bula bilebez şayanda biz tuyu zireklerde. Gel alda bulu uylarda yerme biz artta kalı. Bizni barda yaxşı bilsin jırlaybız dünya yarı. Bu dünyada yigitlerinin yok bizning kebekleri. Sızgarabız dünya yarı biz tatar yigitleri. Bu dünyada yigitlerinin yok bizning kebekleri. Sızgırabız dünya yarıp biz tatar yigitleri. Lense tatar yigiti şavlattıra tuyları. Biz bir tatar yigitleri, büyük halık kulları. Təni bizde tatar kanı, kullarda yeşil elem. Dostlar bulup yaşaygəl, dostlaşıp eyde. Selam! Bu dünyada yigitlerinin yok bizning kebekleri. Sızgırabız dünya yarıp biz tatar yigitleri. Bu dünyada yigitlerinin yok bizning kebekleri. Biz tatar yigitleri. Birişmiybiz birnigə də, biz imən kebek ələ. İşitsin əydə bar galəm biz tatar yigitləri. Хөрмәтле радио тыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез «Авыл маҗаралары» исемле әдәби музыкаль композиция тыңладыгыз. Материаллар Сөембикә журналындагы Алмаз Закировның язмасыннан алынды. Ә инде музыкаль яктан Рамил Мендияр башкаруындагы «Авылым тавышлары», Яткар Габдинов башкаруындагы «Авылым мизгелләре», Илдар Әхмәтов башкаруындагы «Җәйге иртә», Казан егетләре төркеме башкаруындагы «Җәй» исемле җыр һәм дә Айфара төркеме башкаруындагы «Татар егетләре» исемле җырлар бизәде.